Xayrli kun, nani iптәшләр. Selam dostlarım. Бүген без Эмилия белән төсләр өйрәнәбез. Ә сез төсләрнең исемнәрен беләсезме? Белмәсәгез, безнең арттан кабатлагыз. Шулаймы, Эмилия? Şulay. Башладык. Кызыл. Kızım. Бу нинди төс? Kızım. Дөрес. Deniz. Kızım. Кызыл. Сары. Soğuk. Бу нинди төс? Сары. Soğuk. Кызгылт, сары. Kızım. Soğuk. Kızım. Кызгылт, сары. Дөрес. Deniz. Яшел. Yaşlı. Яшел. Yaşlı. Yaşlı. Зәңгәр. Zengin. Бу нинди төс? Зәңгәр. Zengin. Зәңгәр су. Zengin su. Синең күлмәгеңдә зәңгәр су. Kıvırcık zengin su. Шәмәхә. Şamaha. Шәмәхә. Şamaha. Ал. O. Ал төсле. Күзлек. Ondası. Güzel. Нинди матур Эмилинең күзлеге. Ал төсле, әйбәт кызым. Ve eye. Дөрес. Эмилия, син беләсеңме? Ал сүзе ике мәгънәдә була. Мәсәлән, ал китапны, бери книгу. Һәм ал күзлек. Розовые очки. Бу төс көрән. Kızım. Көрән. Kızım. Бу песи ак төсле. Ак. Bu bizim oktıksıge. Ак. Ok. Бу песи кара төсле. Kırıksıge. Кара. Kırı. Кара. Kola. Эмилия, син беләсеңме? Кара дигән сүз ике мәгънәдә була. Кара. Ye. Кара. Чорный. Çorlu. Һәм кара смотри. Менә мәсәлән, кара китапка смотри в книгу. Һәм кара песи черная кошка. Ә хәзер мин Эмилияга төсләрне әйтәчәкмен. Ул миңа дөрес төсне күрсәтәчәк. Шулаймы, кызым? Eye. Кайда безнең зәңгәр төс? Менә безнең зәңгәр төс. Zengin. Kız. Ә кая безнең сары төс? Күрсәт әле, Эмилия. Вот sarı. Дөрес. Эмилия, ә кая безнең шәмәхә төсе? Вот sana herkes. Дөрес. Ә кая безнең кызыл төс? Вот kızıl kız. Дөрес. Ә кая безнең зәңгәр су төсе? Вот zengin su. Әйе, Эмилияның күлмәге сыман зәңгәр су. Ә кая безнең ак төс? Вот ok kız. Дөрес. Кая безнең яшел төс? Вот yaşıl kız. Менә яшел төсе, Эмилия. Eye. Дуслар, без сезнең белән бүген төп төсләр өйрәндек. Сезгә ошадымы безнең видео? Ошаса, лайк куегыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Пока-пока.